Мен әле барысы да паркка кия дип күп тыйылды. Мен әйтәм, төшерим әле аларны. Буларда кыйбат бит нәрсә. Кичкенә генә булып үсеп киләләр, бара-бара. Күрдегезме менә? Наратлар кичкенә генә утыртканнар. Бара-бара менә шундый зурга әйләнәләр алар. Менә вот Алла бирсә, менә шундый зур була. Ничек күрсәтергә инде, менә каплап тора. Тегеләр бит, алар да кызык. Караңгы күренми. Бер палатка куйырың да шуна кунырың рәхәтләнеп саф һавада. Мен туган авылга кайтырмын да, мен әйтәм, мәсәлән, мәчет авылның теге яңа новостройка дип әйтәләр. Шунда торса, ул бәлки мен аның янына палатка куеп кунырым. Булай ул теге татар ягында анда җимерелеп өйләр биткән, бик аз өйләр, ништер бер алай нитмим. Шунда уйламыйлар менә авылда. Ничә кеше инде туганнары теге дөньяга китте, кайсылары күчеп китте, бер кеше калмады, кайтып сагынып шул вакытта килеп авылга кайтса бит ул бит буш кисә кайтмый. Шунда да ул акча белән кайта, акчалата диләр. Нәрсә мин кибеттә берсе ала. Урысча әйтмәкче, ни доход китерә ул кибеткә. Файдасы бар. Берәүгә дә кирәкми ул. Берәүгә дә кирәкми. Бер дә кеше кызыксынмый. Гагаузия авылда шунда булган. Хатта кунакханасы да бар. Кайсы авылларда кино күрсәтәләр. 3D дигән. Бездә бер нәрсә юк менә. Ул менә Молдова хәерче диләр, авыр яши хәерче ди. Анда авылда ничек тырышалар әйтәм бит. 3D кино әле бер җирдә бар, шул теге игълан, объявление. Шимбә көн нимеш 3D кино клубта дигән мәсәлән. Ничек нитәләр алар, вакытын тырышалар күңелне уздырырга. Бездә белмим. Бер нәрсә берәүгә дә кирәкми дә ул. Берәүгә дә кирәкми. Бер нәрсә белән кызыксынмыйлар. Мәсәлән, мин кайтырым да авылга. Анда ничә сум акча бәрбер торган өчен нихәтле акча чыгарырым. Ашау, ашханасы эшләп торса, мәсәлән, нихәтле акча чыгарырым, бергә доход бит ул. Тагы нәрсә шунда. Менә урысча әйтмеш, развлекательное мероприятие анда. Ул бит кеше бер Оренбург шәһәрендә яши. Ул бит килеп шунда берничә көн торып китери үзенең авылда, авылдашларны күреп сөйләшеп. Менә тормышны бик тә оештыра белмиләр бездә инде, шуны саптыратам мен әйтәм. Ничек инде менә яшиләр, бер нәрсә кирәкми берәүне дә. Барысы да битараф. Әле анда ничә ел элек буладыр тирес навоз, ягъни таулар, манбланнар шул. Шуны теге сельсовет председателе эшләмидер, имеш, акча юк дип. Кешеләр әйтәдер миңа менә яз әле аны дип. Әйтәсем килә шуны. Ничек аны кешеләр чыгармыйлар, ташымыйлар. Сельсовет председатель әйткән, бездә ди расчетный счет та хатта юк ди. Исап-хисап счет димеш. Чөнки ул ни ди? Райцентрда ди, бездә юк ди. Без ди бер ручка да ала алмыйбыз ди. Менә күрдегезме нәрсә нитеп аталар. Куштылар да имеш.
мәселен Соль Илецкий городской округ дип ясадылар да, все бетте. Күрше авылда элек ул райцентр булды, район үзәге, Буранный дигән имит менә шул теге. Һава торыш турын сөйләгәндә. Шунда ни хастахана булды, ягъни больница. Аны да бетерделәр, шул әкрен бетерделәр. Шуннан да тагы бер авылда Леневка дигән анда булган, ни аны да әкрен бетереп яталар. Оптимизация дип. Оптимизация имеш, үзенә каршы үзгәртәләр имеш, яхшы эшли, оптимизация. Бигрәк сүзне тапканлар шундый менә. Теге сериал бар бит, убойные силы дигән, беләсез, менә бер олигархмы юк, ул теге бандит бер җинаятьче байны шул. Ни имеш, мине дә бер кандидат депутат шуны алар атырга тырышалар. Үзе дә имеш, как будто үзен шартлатка да имеш, аны имеш шартлатырга тырышканнар имеш шул. Шуны имеш шифаханага паралар, тегендә кабул итәтергән бүлмәдә шундагы эшле нәрсә инде эшләгән хатын кыз әйтә. Из лекарств только градусник ди. Менә 90-нчы еллардагы хәлне күрсәткән менә шундый. Шулай әйтәсе килә. Хәзер шул нәрсәгә бара бәлки инде, бер нәрсә дә юк инде шул теге. Менә монда Татарстанда хәтта сөйләгәннәр, 2 фельдшер булган. Аларны бәрне ни урча әйтмешли сокращение ясап, алар ди берсе ди китә ди, мәсәлән, урча әйтмешли на вызов авылга кайдыр. Авылга бер кешегә, беренче авылга ул бер ни хастахана ул була инде, шифахана поликлиника. Ни инде фельдшерско-акушерский пункт инде. ФАП дип атыйлар. Мәсәлән, ул күрше авылларында да ни шунда да хезмәттә бара, мәсәлән, ул бара. Ул китә берәүгә ни укол ясарга берсәме. Шул ук берәүгә авырайып китте. Икенче фельдшер кая? Юк. Чөнки сокращениегә эләкте. Менә кара, итләр белән йөриләр әле монда. Итләр әле аюдай, бүредәй итләр. Шуларны ашатып өйдә йоннары өчеп йөри инде, бигрәк тә ни. Менә шулай бетереп баралар инде. Әллә мусулманча киенгән менә монысы. Кайтасы килә кунакка авылга. Кызганычка каршы нәрсә анда авылда. Авылда анда инде бер кызык нәрсә юк инде менә. Лек мин кызганадыр. Алар мәсәлән анда авылда 2 елга бар кушыла. Шунда бузда утырып балык тоталар мин. Барсаң әти Урышеваны мәрхүм ул. Ялкау эш эшләмисен дип. Тик эш. Әни мәрхүм әйтә шул ни балаларына көн күрсәтмәде ди. Шунага тырым-таракай таралдылар барысы да ди. Дөрес әйтә, чөнки гел эш кушадыр. Иртә белән уятып клубтан соңрак кайтсак, җәй көндә йокларга бирми, иртә белән уята да пешәнгә барыгыз имеш. Шунысын менә бәрәңге утарга барабыз. Тагы нәрсә, гел ни пешән чабырга, пешән алып кайтырга. Күпне төрле эш табадыр. Шуңа күрә балалары качып бетте аның. Хатта Одессадан килгән теге милицияда начальник булып эшләгән малае, өлкән абыйбыз. Ул куллары бит теге назлы, нежный урысча әйтмешли. Шуны тизәкме кисергә кушкан тиресне. Куллары ди кабарып чыкты ди, көлә шунардан имеш. Имеш ак кул имеш менә. Шуларга көлеп имеш. Ул инде начальник булып анда нәрсә, каләмнән башка нәрсә күтәреп тоткан инде. Ул анарда имеш. Анарга ни көрәк биреп, ни бер ярты сагат, 1 сагат, 2 сагат эшләткән да, куллар кабарып чыккан инде. Шулай көләдер. Ни рәхәте бар ул менә авылда бу карасында этләнеп эшләп. Рәхмәт игътибарыгыз өчен. Тыңлаган